Гомер атын шак-шак кына яшь вакытта ашыктырып камчы белән сугабыз. Олыгая башлагач, дилбегәне тартып, әкренәя төшсә иде дип уйланабыз. Айрыша әгәр бу гомер газиз һәм яраткан әниеңнеке булса. Менә бүген 2 юбилейлы туган көнен каршылаган яраткан әнием, сөекле әбекәебез, татлы балам, Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Саляева Наиля Рушан кызының да бер мәлгә генә ашыккан гомер елларын туктатып, күңеленә бәйрәм кәефе өстисебез килә, дип язганнар әниегез Рәшидә Исмаиловна, кызыгыз Гөлназ, киявегез Илдус, оныкларыгыз Диляра һәм Дианочка. 55 ел элек яшәешебезгә ямь өстәп, безнең сөенешебез дә, олы таянышыбыз һәм ышанышыбыз да булып, төпчек балабыз, икенче кызым Наиләм туган иде. Баламның кечкенәдән үк бик сабыр, тыйнак һәм акыллы булып үсүен күреп, мәрхүм әтисе дә, мин дә бик сөендек. Тик язмышлары гына артык иркәли торган булып чыкмады аның. Бик яшьли, бердән-бер татлы баласын, Гөлназыбызны кочагында кысып, ул пар канатын, тормыш иптәшен югалтты. Үз яныбызга кайткан кызыбыз безнең өчен бар тотрыгыбызга әверелде. Баласын да бик тырышып, бар мәхәббәтен биреп, матур тәрбияләп үстерде. Ни кадәр генә авыр булса да аңа югары белем бирергә тырышты. Картайгач, саулык юкка чыга шул. Әтисе дә, мин дә авырап киттек. Икебезне дә бик хөрмәтләп яратып, бер зарын чыгармый тәрбия күрсәтеп яши ул. Бүген алтын баламның матур юбилее. Шын күңелдән аңа шундый сабыр булып яшәгәне өчен рәхмәт укыйм. Аналар аяк астында җәннәт диләр. Балам, ошбу җәннәтләр сиңа насыйп булсын. Яраткан әнием, мин сүзләр дә сине котлар өчен таба алмыйм. Мин әти назы татый алмаган бала. Ләкин син миңа әти дә, әни дә була алдың. Бер ялгызын, баламның ашарга да, кияргә дә булсын дип бар тырышлыгын куйдың. Бүген дә син ярты жан булсаң да, үз саулыгың турында уйланмыйча әбине дә, 2 оныгыңны да карап, тәрбияләшергә ярдәм итәсең. Яраткан кешем, син генә минем ышанычым, олы таянычым. Көнме, төнме, мин беләм, синең йөрәгең типкәндә минем терәгем булачак. Киңәшчем дә, олы сердәшчем дә синенкәй. Яшь чакта артык уйланылмый ул. Бәлки сиңа авыр сүзләр әйтеп рәнҗеткән көннәрем дә булгандыр. Зинһар, гафу ит, сөеклем. Һәм бел, синнән дә якынрак, кадерлерәк, кирәклерәк кеше безнең өчен юктыр. Оныкларың да бит, Ләйләкай дип кенә бик яратып, хәтта миннән дә артыграк якын күреп синең янәшәңдә бөтереләләр. Кайвакыт көндәшеп тә куям. Аннары уйлап, әле ярый син бар бәхетебезгә дип елмаеп, бәхетле итеп үземне сизәм. Кадерлебез, котлыйбыз сине юбилейлы туган көнең белән, һәм ихластан, кояштай озын гомер телибез. Һаман да без дип янып яшәвең өчен рәхмәт җаныбыз, ләкин азрак үзең өчен дә яшәр вакыт калдыр. Гомерләрнең кадерләрен белеп яшәсәң иде. Әниебезне юбилей белән котларга вакыт килде. Ул минеке бриллиант сыман, эче тышы ялтырый. Оныклары өчен һаман җанын биреп калтырый. Бердән-бер яраткан кызын үстереп кеше итте. Сизмәде дә, мәшәкатьтә гомер көзләре җитте. Карыйбыз да ышанмыйбыз, бик яшь син күренәсең. Оныкларыңны күргәч син бигрәкләр сөенәсең. Котлыйбыз юбилей белән, изге теләк телибез. Әле ярый бу дөньяда әнием син бар дибез. Хөрмәтле Наиля Рушановна, юбилей котлауларына без дә ихластан кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз.
Yaşasın kaderlem Kıyaştay balıkıp Enniyem, enniyem Enkey göz nurum Sina tik Bağışlım jarım Her şoktan ozlarım Bilen jılıtıp Yaşasın kaderlem Kıyaştay balıkıp Her şoktan ozlarım Bilen jılıtıp Yaşasın kaderlem Kıyaştay balıkıp Her şoktan ozlarım Bilen jılıtıp Yaşasın kaderlem Kıyaştay balıkıp Найля Рушан кызы Саляеваны 55 яшьлек матур туган көн бәйрәме белән ихластан бер туган апасы Зөлфия Рушановна, балалары Рамис, тормыш иптәше Әлфия, балалары Ләйсән һәм Алина, кызы Альбина, тормыш иптәше Илнар, балалары Риана, кодагылары Гөлҗиһан Сәлимҗановна, Рәфика Рәкибовна, карт кодагысы Расимә Ислямовна котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Аларның теләкләренә барча туганнары да ихластан кушылалар. Тормыш ул бит зур бер спектакль. Рольләрне ни дәрәҗәдә уңышлы башкаруың, тамашаның ахыры ничек тәмамлануы синең үзеңнән, синең тирәдәге кешеләрдән, син тәрбияләгән балалардан тора. Шөкер, безнең әтияне бик бәхетле кешеләр булып чыктылар. Яратып үстергән ике балаларының күңелләренә туганлык хисен тирәнтен урнаштырып, мине бәхетле кылып сеңелемне Наиләгә апасын бүләк иткәннәр. Якын кешем минем, сеңелем һәм апабыз. Юбилеең белән котларга керешер алдымнан мин башлап сиңа барысы өчен дә олы рәхмәт укырга керешер идем. Әтияне яшәгән төп нигездә торып, син аларны бик матур тәрбияләп, кадерләп киләсең. Минем эш белән артык вакыт калмаса да мин беләм, әнием ышанычлы кулларда. Йөрәккә яра салырлык сүзләр кайчанда әйтмисең. Авырлыкларны тешләреңне кысып ятларга белдермичә тормыш сөрәсең. Рәхмәт, шундый гадел, тырыш, акыллы, сабыр булганың өчен. Кайчан килмием җылы каршылап, табын кырып, сыйлап, җылы сүзең белән юатып, озатып каласың. Матур балаң, татлы оныкларың өчен сиңа бүген тормыш 2-5 куя. Син бу саннарга лаек. Бер ялгыз канат кагып, күп авырлыклар күреп яшәдең. Бүген дә синең тормыш һаман көндәлек көрәш сыман, ләкин син бирешмисең һәм озак кына бирешмәскә дә язсың. Син булганда мин дә ялгыз булмаячакмын. Туган апа, сеңел булып, озак кына шушылай аралашып, алдада яшиек. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Якын кешебезнең туган көне, барыбыз өчен бәйрәм. Чәчәкләр белән бер рәттән китердек теләк бәйләм. Чишмәдә ишеңле тавышы, карашы кояш төсле, үзе нечкә күңелле хатын, тик кырыш сыман көчле. Якыныбызның бүген юбилее, бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барында. Насыйп итсен юбилейларны каршыларга бергә тагында. Синнән дә юк кадерлерәк, ягымлырак кешебез. Олы бәхеткә төренеп яшәвеңне телибез. Хөрмәтле Наилә Рушановна, юбилей бәйрәмегез мөбарәк булсын. Бергәләп, якыннарыгыз юллаган җырны да тыңларга чакырып калабыз. Бәхетле булыгыз. Шақта көңіл биреп тыңлыйсың, бар дөнья аңламағанда мине һәр чак аңлыйсың. Дустым гына түгел бит син, күпме насыйган күңел, сердәш
Сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Дустым гына түгел бит син, күпме насыйган күңел. Сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Сине биргән эшелетә, синең сүзләр һәм теләкләр гел яктылыкка илетә. Дустым гына түгел бит син, күпме насыйган күңел. Сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Якын дуслар бердәмлеге күчерә ул тауларны. Син янымда булган чакта сизенәм сынауларны. Дустым гына түгел бит син, күпме насыйган күңел. Сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Дустым гына түгел бит син, күпме насыйган күңел. Сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел.